Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, Allah Subhanahu ve Teala'ga her parça maqtovlarimiz, hamd senelerimiz, onun elçisi Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge gerek türlerimizden çıkan salavat şerifelerimiz erişe kursun. Allah Teala bizning gunohlarimizni kechirib, g'aybatlarimizni qabul qilsin. Har parcha kunimizni juma kuni kebek muborak qilib, shu izgi amallarga boy hamdaki Allah Teala'ga itoat qiladigan kunlardan qilsa edi. Muhterem kardeşler, Allah Teala indi bizga iki dünya baxti ham darajasi nasiblarayli kursin. Hamdaki eng zo'r baxtine inşallah Allah Teala'ni ko'ruv baxtine erishirga nasib bo'lsin. Muhterem kardeşler, endi bugun silashib ketasiz sözübüz bular yangi yıl turunda azrakkina shulay bitindi. Lakin yangi yıl degan söz endi ul ikinchirak ma'noda Allah birsa qarab ketarmiz biz uni. Нәрсә ул яңа ел? Шулай бит. Яңа ел без инде белеп күргән елыбыз. Бу Григориан календаре буенча кергән яңа ел. Дөрес, бу шартлы рәвештә кеше үзе уйлап тапкан һәм кеше куйган бер киртә ул, бер чик. Чөнки моңа кадәр ел башы, ел ахыры шушук Россиядә гына да төрлечә үзгәреп торды. Мәсәлән, без белгән шушы яңа ел ул Петр I вакытында кертелә. Анганчы яңа ел бәйрәм ителә март-апрель айларында. Бу төрки халыкларда Нәүрүзгә туры килә. Чөнки аңлашыла ки, логик яктан карасак, яңа ел башлана, шулай бит, әйтик, бөтен нәрсә дә чәчәк ата башлаган, яфрак яра башлаган, көннәр озаеп, кышның китә башлаган вакытында. Кыш уртасында яңа ел ул сәеррәк безнең өчен. Бер нәрсә үзгәрми, шулай бит. Әйтик, мәсәлән, 31 көнне нинди һава торышы булса, берсе көнне дә шундый ук, шулай ук кар дип әйтик инде. Шуңа күрә элек халыклар яшәгәннәр ниндидер бер датага бәйле булып түгел, табигать шартларына бәйле булып яшәгәннәр. Алар өчен мөһим булган яз килү, кышның бетүе, авыр вакытның бетүе, шулай бит инде теге юллар булмый торган, ашарга ризык булмый торган, утын әзерли торган вакытның бетүе шушы алар өчен мөһим булган. Һәм димәк инде шушы яз көне кертә торган булганнар шушы бәйрәмне. Мөхтәрәм кардәшләр, менә бу яңа ел шуннан килеп чыккан. Хәзер без белгән Рождество бәйрәме, ул да яңа елны билгеләп торган күпмедер вакыт шулай бит инде. Бу борынгы Римда булган Сатурн бәйрәме. Бу Сатурн дигән алла бар. Мәшрикләрдә, мәҗүсиләрдә аларда Сатурн дигән алла бар. Менә бу планеталар алар бөтенесе шул мәҗүси аллаларның исемнәре белән аталганнар. Юпитер, Марс, Сатурн, алар бөтенесе дә аллалар исеме. Шушы ялган аллалар дип әйтик инде. Шундый бәйрәм булган Сатурн бәйрәме. Ул Сатурн бәйрәмендә бөтен кеше чишенеп, шәрә килеш урамда чабып йөргәннәр. Борынгы Римда күңелле булган, шулай бит инде. Теге кызык яшәгәннәр ул вакытта. Инде шушы бәйрәм христиан дине килгәч, әлбәттә мәҗүси бәйрәмне бетерә христиан дине һәм шушы көнне билгеләп үтә башлыйлар Рождество Христово. Гайса галәйһиссәлам туган көн итеп. Чөнки аның качан туганы билгеле булмый, тәгаен генә. Кайсы көнне туганы, кайсы елның кайсы фасылында туганы билгеле булмый. Чөнки әле ул бит бәйрәм кертелә 300 ел вакыт үткәннән соң гына Гайса галәйһиссәлам килгәннән соң. Менә шулай итеп, бу бәйрәмнең башы да бәйле мәҗүси аллаларның яки мәҗүси диннәрнең башы белән. Шулай булгачтын, безнең динебезгә әлбәттә буларның берсенең дә катнашы юк. Ләкин шулай да без үзебезнең елларыбызны саныйбыз менә шушы Григориан календаре белән. Шулай бит, нәрсә генә әйтсәк тә, гомеребезне шуның белән саныйбыз. Менә хәзер кешегә әйт, качан тудың син дип. Ул сиңа хиҗри ел белән җавап бирәме? Кем белә үзенең хиҗри календар буенча качан туганын? Ничәнче елны туганын һәм кайсы көнне туганын? Беркем белми. Беребезнең хәтта кызыксынганыбыз да юк. Хиҗри календар буенча мин кайсы елны, кайсы көнне туганмын икән? Әллә син Рамазан айында тугансыңдыр? Шундый мөбарәк айда, шулай бит. Бәлки син тугансыңдыр Кадер кичендә. Белмисең дә син аны үзеңнең шундый мөбарәк кичәләрдә туганыңны. Шуңа күрә барыбер шушы календар белән санаганга күрә без инде бу елны да ел исәбе дип санамыйча, я булмаса исәпкә алмыйча безнең хәлебез юк. Шуңа күрә барыбер уйланырга кирәк, шулай бит яңа ел җитте дип.
Мөхтәрәм кардәшләр, яңа ел ул безнең өчен бу гомер. Еллар ул гомеребезнең бүленеше. Әгәр дә кешегә әйтсәң, 60 ел яшәде дип, димәк инде 60 тапкыр ул берәр ел яшәгән булып чыга. Менә хәзер дә безнең мөхтәрәм кардәшләр, гомеребезнең тагын бер елы үтеп китте. Һәм гомеребезнең тагын бер елына кердек. Гомеребез әкрен-әкрен генә шулай кимеп бара. Шулай бит. Әле менә бу мәчеткә йөри башлаган егетләрнең дә күбесенең чәчләрендә чаллар юк иде әле. Минем дә юк иде әле. Сакалда да, чәчтә дә чаллар. Шушы мәчетләргә килгәндә шулай бит. Хәзер инде күбесенең чәчләре агарган. Хәзер инде менә күбесе балалары белән киләләр. Мәчеткә әле аларның балалары да юк иде. Гомер бара дигән сүз. Шулай бит. Без картаябыз дигән сүз, олыгаябыз дигән сүз. Шуның өчен дә менә бу елларыбыз да безнең үткәннән үтә бара. Әйткәнебезчә, елларыбыз ул гомер. Нәрсә ул гомер? Нәрсә соң ул гомер? Бу гомер, шушы сорауга җавапны мөгаен кеше гомере буе эзлидер. Нәрсә соң ул гомер? Без нәрсәгә яшибез? Нәрсә белән яшибез? Әгәр дә бүгенге кешене карасаң, ул нәрсә белән яши икән дип. Нәрсә өчен яши? Тулай алганда кешенең өч максаты бар. Шушы дөньяда тәмле ашарга, җылы урында торырга һәм нәсел калдырырга. Менә безнең өч максатыбыз. Хәзерге заман кешесе олигарх та шуның өчен яши. Хәерче кеше дә өеннән эшләргә шуның өчен чыгып китә. Президент та аның әйткән бөтен вәгъдәләре шуның белән бәйле. Әгәр дә ул халыкка бер нәрсә вәгъдә әйтсә, ул нәрсә вәгъдә итә? Ул бит аларга бәхет вәгъдә итми. Ул аларга әйтә, зарплатагыз артар ди. Бушка йортлар бирермен сезгә ди. Шулай бит. Яшь гаиләләргә ярдәм ди. Менә шушы максатлар бит ул. Ашап эчү, торырга урын һәм дә инде нәсел калдыру, бала калдыру. Бөтен илләребез дә шул максат белән яшиләр. Инде мөхтәрәм кардәшләр, карап карасак, хайванның да шул ук максат. Хайван да нәкъ шул ук максат белән яши. Әгәр аны чыгарып җибәрсәң урамга, ул тәмле әйбер эзләп йөри ашарга. Бу ризык аңа җиңелрәк килсен дип тырыша, тәмлерәк булсын дип тырыша. Шуңа күрә дә, мәсәлән, аюлар бер чүплектән ашап иренсәләр, алар урманга барып сиңа инде ашарга эзләп йөрмиләр. Шул чүплеккә генә киләләр ашыслары килгән саен. Шулай ук һәрбер хайван да үзенә җылы урын эзли, торырга, яшәргә, чакыр казый, уя кыра, шулай бит. Һәм беренче мөмкинчелек туу белән нәсел калдыра. Берәр күрсә чибәр кызны, шулай бит. Шул ук аю, бер чибәр аюны күрсә, шулай бит инде нәсел калдырырга тырышалар. Менә шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә, бүгенге кешенең дә тормышы хайванныкыннан шулай дип бер нәрсә белән дә аерылмый. Ләкин ул хайваннан начаррак. Нишләп начаррак? Чөнки хайван моның кадәр ризык җыймый. Хайван җыя, кирәген генә. Менә ул кышка ризык туплый, кышка җитәрлек итеп туплый. Тиен, мәсәлән, анда, тукран, мәсәлән, аларның шундый гадәтләре бар. Алар кышка җитәрлек ризык туплыйлар. Аю бөтенләй ризык тупламый, шулай бит. Ашый да киреп ята җакларга. Ләкин кыш озак булса, аю уяна. Запас юк. Әгәр дә кыш озакка бара икән, тиеннәр үлә башлый ачлыктан. Запас юк. Алар шушы кыш өчен җыялар. Алар 2 елга тупламыйлар. Кешенең бар запас. Кеше запас җыя. 9 миллиард доллар салып куйган банкка. Шулай бит. Андый-мондый 1000 ел яшәргә туры килсә, минем акчам бар ди. Вдруг, шулай бит. Андый-мондый 1000 ел яшәргә туры килсә, минем акчам запаста бар ди. Менә кеше шулай уйлый, шулай бит инде, шулай дип чамалый. Йортлар салган вакытта да аптырыйсың, кай вакытта кеше йорт сала. Сорап куясың, ничек бу йортка шуның кадәр акча күп тыгасың? Тырсын, 500 ел тырсын ди. Ул 500 ел яшисеңме син, юкмы? Монда бит әле билгесез. Кемдер әйтә, мин ди балаларыма калдырам ди. Ну, ярый, хуш. Менә безнең әтияни безгә бер нәрсә калдырмады. Без хәзер үзебезгә йорт салдык, балаларыбызга йорт салдык. Балаларыбыз кемгә дә булса йорт салырга тиештер бит, алар да. Шулай бит. Аларга да барбер салырга туры килә, димәк. Аларның балаларына шулай ук салырга туры килә. Эшсез калмый синең балалар барбер. Тик ятмыйлар алар.
Шуңа күрә һәрбер буынга, һәрбер нәселгә дә, мөхтәрәм кардәшләр, барбер эшләргә туры килә. Шуңа күрә бу дөньяны куудан мәгънә юк, запас җыюдан мәгънә юк. Аллаһ Тәгалә безгә шуны күрсәтә. Кызганычка каршы, әлбәттә инде кеше моны аңламый. Шуңа күрә дә якын тирәсен таларга, башкалардан таларга, башкалардан алырга тырыша һәм бер вакытта да бу кризистан ул чыга алмый. Шуңа күрә дә кешеләр әкрен-әкрен генә шулай бер-берсен талап яшәргә мәҗбүр булалар. Чөнки байлык, әгәр дә син, мәсәлән, һәрбер кешенең теләген канәгатьләндерсәң, бу җир йөзендәге байлык бер кешегә дә җитмәячәк. Бер кешегә дә җитмәячәк. Әгәр кешегә әйтсәң, менә сиңа күпме байлык кирәк дисәң, ул шушы җир йөзендәге бөтен байлыкны үзенеке итәргә әзер. Әле ул да җитмәс. Бу хәдис, мөхтәрәм кардәшләр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям шулай дип әйтә. Әгәр дә кешегә ди, бу дөньядагы бөтен байлыкны бирсәң дә ди, нәрсә дип әйтер ди? Ярты байлыгын бирсәң, ул әйтер, аның икенче яртысы кемгә булыр дип әйтер ди. Әгәр дә икенче яртысын да аңа бирсәң, кешегә әйт, шулай бит инде. Инде сиңа җиттеме дисәң, ул әйтер, хәзер бу байлык бүтән беркемгә дә эләкмәсен дип әйтер ди. Ягъни бер вакытта да аның күңеле риза һәм канәгать булмас ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, мөхтәрәм кардәшләр, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Иғламу, белегез ди. Аннамал хаяту дунья лагибу ва лаху. Бу дөнья ди, шушы дөнья тормыш, ул уен гына ди. Ул уен гына ди. Бу дөнья, ул мөхтәрәм кардәшләр, ул уен. Уен нинди мәгънәдә? Без һәрбершебез да билгеле бер рольне башкаручылар гына. Без монда кайф сафа кырыр өчен килгән кешеләр. Театрга барган кебек, театрда уйнаган кебек, кайф сафа кырабыз. Без бу юлны сайлый алабыз, бу юлны сайлый алабыз, бу рольне уйный алабыз, бу рольне уйный алабыз. Аллаһ Тәгалә безгә шундый мөмкинчелек биргән. Беркемне мәҗбүр итми, мөхтәрәм кардәшләр. Бу дөньяда мәҗбүр дигән нәрсә юк. Кайбер кеше ябышып, мәсәлән, эштә ята, куркып кумасалар ярар иде дип, бер нәрсә булмый китсәң дә. Бер нәрсә булмый. Ризыгың бетмәсә, син эш табасың барыбер. Безнең куркудан гына тора ул. Шуңа күрә без уйныйбыз. Теләйбез икән, бу театрда уйныйбыз, теләйбез икән, бу театрда уйныйбыз. Уйнау гына булды. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, уен, көлкенең аның бер ягы бар. Нинди ягы? Ул ялган. Ул ялган, ул чын түгел ул. Уен, көлке ул ялган, ул чын, җитди әйбер түгел. Шуңа күрә бу дөньяда безгә ялганнан тора. Һәрбер көнебез, һәрбер сулышыбыз безгә, һәрбер елыбыз шулай бит безгә ялган алып килә. Шуңа күрә бер-беребезне ялганлыйбыз, үзебезне ялганлыйбыз, һәм әлбәттә инде безне ялганлый шул исәптән шайтандар. Шулай ук бу тормыш нәрсә булды? Һәм бу тормыш бизәк ди, вазина. Зинатун. Бу тормыш ул бизәк. Шуңа күрә бу тормышны без бизәргә тырышабыз. Бер нәрсә эшләсәк, шулай бит матур итеп эшләргә, бизәкләргә тырышабыз. Бу тормышның матурлыгын күрәбез. Әйтик, безгә машина ясасалар да, аны матур итеп, бизәкләп ясарга тырышалар. 4 көпчәк куй да бер коробка ясайны, японецлар кебек, шулай бит менә. Нәрсә кирәк сиңа тагын? Җиргә бүтән бер нәрсә кирәкме бит, ләкин сиңа кирәк матурлык. Сиңа кирәк бизәк. Син шуңа күрә хәтта алыштырасың, әлеге дә баягы шул ук машинаны да, йөреп торган машинаңны да син алыштырасың. Яңа модель чыкты. Нәрсә дисең? Она уже морально устарела дисең син. Нәрсә дигән сүз ул? Морально устарела. Шулай бит. Сиңа кирәк бизәк. Синең күңелең, күзең моны күреп туйган. Ва тафахурун бәйнәкум. Бу дөнья ул үзара сезнең мактану урыны ди. Сез үзара мактанасыз ди. Мактанасыз булган әйберләр белән, мактанасыз сүзләр белән, хәтта сөйләшкән вакытта да кеше мактанып утыра. Карагыз миңа дип, мин инде әйбәт, мин инде оста дип, матур сөйләшәм, мин матур дип. Моны без әйтәбез инде шулай бит. Матур сүз белән нәрсә дибез? Панты дибез. Шулай бит инде. Панты дибез без аны. Шуңа күрә бу дөнья шушы тафахур. Панты. Бер үзе араңда мактану урыны шушы дөнья. Кайбер кеше әйтә, мин ди мактанырга яратмыйм ди. Ну, ярар. Син ул кешегә әзрәк кенә бер-ике сүз әйтеп кара, аның күңелен төшерә торган. Мәсәлән, кемдер әйтә, минем багаларым бик матур түгел ди. Син әйтеп кара, еш ул синең багаларың матур түгел ди. Нәрсә дип җавап бирәчәк сиңа?
Үзегез беләсез шулай бит инде. Шуңа күрә дә һәрбер кешедә мактанырга ярата нәрсә генә әйтсәң дә. وتكاثر في الأموال والأولاد. Һәм бу дөнья ул ди арттыру, мал арттыру һәм балалар арттыру ди. Кеше бу дөньяда мал җыя һәм балалар җыя. Һәм алар бер вакытта әз булмый, мөхтәрәм кардәшләр. Мал инде аңлашыла, шулай бит. Кай вакытта менә авылдан килгән кеше, менә мин авылдан килгән кеше шулай бит инде. Безнең теге шәһәрдә фатирлар булмады, безгә дәүләт бирмәде. Без инде әйтик үзебезгә табырга туры килде. Малдан килгән бала квартираны шулай бит инде арендага алып тора. Һәм аның уе нәрсәдә? Общежитиедан берәр бүлмә булса да ярар иде ди. Шулай бит. Була килеп чыга. Аннан соң нәрсә ди? Берәр бүлмәле булса да фатир кирәк инде ди. Шулай бит. Була җиттеме аңа? Юк. Әле бит моннан 5 ел элек аның берәй юк иде. Бер бүлмәле квартира ала, шуннан соң нәрсә ди? 2-3 бүлмәле булса ярар иде ди. Ала. Аннан соң нәрсә ди? Үземә йорт кирәк ди. Шулай бит. Йорт кирәк ничек итеп? Бу фатирны сатмыйча. Йорт кирәк. Чөнки нәрсәгә? Шәһәрдә йортта торачакмын. Карлар булса, ниләр булса, монда кирип куначакмын. Балаларым укырга килсә, шунда җайлырак булар аңа дип, хәзер инде шәһәр читендә бер йорт кирәк. Була, ансыда була. Инде хәзер шәһәр читендә бер йорт булганнан соң, нәрсә ди? Читилдә түгел, әле авылда бер йорт кирәк ди. Хәзер бит инде авылдан чыгып киткән искә төште моның. Шулай бит. Бу бит инде әле теге печән чапкан чаклары искә төште. Уларны хәзер сеңер әйткәндә авырлыгын онытты. Бала чак хатирәләр искә төшә башлады моның. Хәзер авылдан бер йорт кирәк ди. Ярар, авылдан бер йорт алырга тырыша, алды. Шулай бит инде. Алды авылдан бер йорт алды. Җиттеме? Юк, әлбәттә, җитми. Әле шуның өстенә бит әле машинасы, ни бөтенесе килеп тора. Хәзер инде шулай бит чит илләрдә шулай ук берәр йорт карый башлый. Берәр диңгез буенда, су буенда шулай бит аның аклануы да бар, сиякләр сызлый, суларга авыр, тегесе монсы дип шулай бит инде. Менә шулай иттереп тәкәсүр. Бу дөнья ул мал җыю, мал арттыру дөньясы ди. Бер вакытта җитмәячәк, нәрсәң генә булса да. Балалар арттыру шулай бит инде. Балалар арттырасың. Кай вакытта балалар туалар алар. Әмма кай вакытта син аны арттырасың мактану нияте белән. Күбәйтү нияте белән шулай бит. Теге күбрәк булган саен инде шушы балаларың белән гырурланасың. Ләкин мөхтәрәм кардәшләр, менә бу аятның шушы өлеше элек актуальрак иде. Кешенең балалары күбрәк булган саен аның көче зуррак иде. Хәзерге заманда алай түгел. Кеше хәзер бала табырга омтылмый. Яшьләр ленәләр дә шулай бит. Хотим жить для себя диләр име, яши башлыйлар анда 35-40-ка кадәр алар живут для себя. Үзләре өчен аннан соң бала таба алмыйлар. Менә шуның өчен дә мөхтәрәм кардәшләр, инде әлбәттә хәзер бу дөнья өчен әзрәк актуальлыгы югалып бара. Аллаһ Тәгалә шушы дөньяны чагыштыра кәмәсәли гайф. Менә санап киткән бөтен әйберләр алар яңгыр кебек ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Кәмәсәли гайф. Аъҗабал куффара набатуху. Кафирләргә иманлы кешегә түгел. Менә Аллаһ Тәгалә кафирләр ди, кешеләр дә дими, кафирләр ди. Әмма бу кафирләр, кафир дигән сүз түгел, мөхтәрәм кардәшләр. Бу куффар дигән сүз ул җир эшкәртүче дигән сүз. Земледелец. Аның андый мәгънәсе дә бар. Шулай бит инде. Шуңа күрә бутамаска кирәк. Шушы яңгыр җир эшкәртүче кешеләргә ышый ди. Ышый нәрсәсе белән? Яңгыр ява да үсеп чыга үсемлекләр ди. Аъҗаба набатуху. Thumma yahiju fatarahu musfarra. Һәм көннәрдән бер көнне булар бөтенесе кибеп саргая ди. Үсеп чыккан бөтен әйберләр ди. Яңгыр яуды, шаулап үсеп утыра ям-яшел. Һәм көннәрдән бер көнне кибеп саргая бу әйберләр. Thumma yakunu hutama. Аннан соң әйләнә тузанга ди. Кипкән үләнне алсагыз шулай бит, ул инде тузанга әйләнә. Менә сарайда да качагында печән ята. Узак вакыт шулай бит. 2-5 ел ята, аннан соң аны аласың, кыйла инде ул. Инде аның теге хайваннарга бирерлек әйбере калмый да. Тузанга әйләнә ул аннан соң ди, мөхтәрәм кардәшләр. Һәм мөхтәрәм кардәшләр, бу дөньяда шулай ди. Йортта, акчада, малда, балада, бөтенесе дә саргайып тузанга әйләнә, искерә ди. Моның өчен
моның өчен Татарстаннан читкә чыгып керергә кирәк. Мин гел булай карап киткәндә авылларны карап калам икән, кайчандыр шаугыр килеп торган авыллар бит бу дисең. Кайчандыр монда яшәгәннәр, анда комбайннар чиреп ята, машиналар чиреп ята, анда шулай бит. Кайчандыр бит моңа күп акча тыгылган. Монда йөзләгән, меңләгән кеше эшләп йөргән бунда. Яшәгән шушы урында. Ә бүген тип-тигез урын. Бүгенге көндә аның бер нәрсәсе дә юк. Кай арада 30-40 ел эчендә торган йортлар да җир белән тигезләнеп бер нәрсә калмаган. Бу тузан гына. Менә шушы дөнья ул шулай ди. Не күп ымтылсаң да, күп җыйсаң да, шушылай чиреп юкка чыга ди. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва фил ахирати азабун шадидун ва магфиратун миналлаһи ва ридван." Ә менә ахирәттә ди, булырга мөмкин газап һәм булырга мөмкин Аллаһның магфираты, гафу итүе һәм аның ризалыгы. "Ва мал хаятуд дунья илля матагул гурур." Нәрсә соң ул бу дөнья ди? Бу дөнья ул бары тик бер алдану гына ди. Чын рәхәтлек һәм чын газап булачак ахирәттә. Бу дөньяның газабы газап түгел. Ул уен гына. Бу дөньяның рәхәте рәхәт түгел. Ул уен гына. Мәсәлән, син театрда уйныйсың патша булып. Сиңа кидертәләр таҗ, сиңа кидертәләр матур-матур киемнәр, шулай бит. Синең бар матур хатының, королевна. Ләкин режиссер стоп дигәннән соң синең таҗыңны салдыралар, киемеңне салдыралар. Теге матур хатын синең сәхнәдә уйнаган башка ирнең кычагына кирип китә. Синеке түгел ул. Менә бу дөньяда шулай ди, мөхтәрәм кардәшләр. Бу дөньяда син таҗ киеп йөрисең, шулай бит. Балаларың белән горурланасың, байлыкларың бар ди. Ләкин режиссер стоп дип әйтү белән булар бөтенесе тузанга әйләнә һәм саргая ди. Менә шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, һәр яңа ел ул безгә шушыны алып килә торган ел. Һәм шуның өчен дә һәр яңа елның без үткәрергә тиешбез үзебезгә бер файда белән. Ахирәтебезгә файда белән. Бу дөньяның чамасын белеп, шулай бит, бу дөньяның малын, ризыгын дөрес итеп кулланып. Инде иншаллаһ рус телендә дә сөйләп китербез. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим якобы о Новом годе, да, якобы, но мы говорим о нашей жизни. Поэтому тема посвящается смыслу этой жизни. Иногда мы обольщаемся, иногда мы ошибаемся и начинаем думать, что в этой жизни у нас основное место пребывания. И это, дорогие друзья, большой обман. Это большой обман. Потому что каждый верующий человек понимает, что рано или поздно он уйдет к Аллаху Субханаху ва Тааля. Понимать-то понимаем, читать мы про это читаем и знать знаем, но мы к этому не готовимся. К этому мы не готовимся, и к этому мы не готовы. Почему? Запасли ли мы для ахирата столько же, сколько запасли для этого мира? Сколько у тебя денег, сколько у тебя одежды, сколько у тебя вещей окружают тебя для комфортной жизни? А что ты запас для ахирата? Сколько ты туда перевел? Если ты читаешь 5 намазов в день, этого еще недостаточно. Поэтому, когда наступает Новый год, мы должны понимать, что времени для запасов у нас с каждым годом все меньше и меньше. Альхамдулилля, Аллах Тааля дал тебе возможность прожить вот этот 19-й год. Но проживешь ли ты 20-й? Это вопрос. Может быть, это твой последний год. Может быть, это твой последний намаз, последняя джумга, последняя пятница. На этот вопрос только Аллах Тааля знает ответ. И что ты поэтому запас? Что ты припас для ахирата? Вот этот вопрос мы должны для себя задать. Дорогие друзья, хочется спросить, хорошо ли мы провели Новый год? Хорошо ли мы его проводили? Иногда
Вот есть в народе такое, как бы, да, вот надо хорошо проводить старый год. А если его плохо проводишь, он не уйдет? Ты что, вечно останешься молодым? Да? Значит, наоборот же. Наоборот же надо его плохо проводить, чтобы он остался, чтобы всегда был 19-й год, чтобы ты всегда был молодым. Дети у тебя были такими же маленькими, милыми, красивыми, а не такими, да, которые уже тебе против что-то говорят, даже руку поднимают. Не хочется, чтобы дети были такими. Хочется, чтобы они 5-6-летними так же мило бегали и тащились от твоего любого слова. Считали тебя авторитетом, не знающим равных. Поэтому так не получается. Плохо ты проводил его, хорошо ли ты его проводил, но он уйдет. Новый день все равно придет. Новый год все равно придет. И придет твоя старость. И ты должен задуматься, что действительно с каждым годом времени остается все меньше и меньше. Увы, дорогие друзья, когда вот года уходят, к сожалению, наоборот, усердие в религии почему-то теряется. Когда ты молодой, еще учился в мадресе, впервые пришел, встал на намаз, 20 лет, например, ты, наоборот, больше старался, больше учился, больше читал, больше знаний получал, больше в мечеть ходил. А со временем ты, наоборот, больше дома сидишь, больше спишь, больше денег зарабатываешь, стремишься к этому. Ты на себя взваливаешь уже определенные земные обязательства и говоришь, мне надо детей поднимать. В молодости детей же не было. Надо жену кормить, мать с отцом и так далее. Ни ты, ни твои дети, ни жена и даже не твои родители, они никогда не будут сытыми, если Аллах Тааля их не накормит. Для достаточного ты никогда не заработаешь. Но с каждым годом твои аппетиты, они все растут и растут. И вот уже времени для религии не остается, хотя должно быть по-другому. Ведь в молодости наоборот. Наоборот, ты вроде должен наоборот наслаждаться, отдыхать, а потом уже начинать стараться для религии. Но, к сожалению, выходит наоборот. Вот мы поэтому должны это тоже понимать. Дорогие друзья, к сожалению, когда мы думаем, что наша эта жизнь самая основная, мы начинаем совершать грехи. Вот мы все восхищаемся сейчас, ну, не здесь, наверное, все, да, но тем не менее в каком-то смысле даже мусульмане, когда проводят тренинги, они приводят в пример богатых и успешных людей. Ту же, например, семью Рокфеллеров. Да, они говорят, вот они, молодцы, как они разбогатели, у них там жизненная кредо, вот надо все это почитать, узнать и так далее. Знаете, как первый свой капитал сколотил Джон Рокфеллер? Рассказать? Для любого бизнеса нужен начальный капитал. Начальный капитал можно либо заработать, для этого нужно очень много времени, либо в завещании получить, либо украсть или обмануть. Как это он сделал? Был нефтяной бум в Америке. Это 19 век. Был нефтяной бум. И он в Пенсильвании начал покупать землю. Бесплотные земли. Джон Рокфеллер. За $6 буквально участки скупал. За копейки. Ладно, купил. Что он сделал? Вырыл там яму. Купил пару баррелей нефти и залил туда нефть. А потом продал эти участки за 50, за 60 тысяч долларов. Приходили инвесторы, смотрели яму, нефть, брали пробу оттуда, отправляли куда надо, химический анализ, нефть чистая, все хорошее, все нормально, все берем. И покупали. Земля была пустая и бесплотная. Вот так он заработал свой начальный капитал. Ну и как? Гордость переполняет сейчас за этого успешного человека? Ну и как вам нравится вот это?
Для современного человека, ну, скажем так, атеиста или светского человека, это залог успеха. Хитрость, мудрость, да, обман своего рода, коммерческая жилка, да, как называют ее еще, делать деньги из воздуха, не всякому дано и так далее и тому подобное. А если бы ты был покупателем этой земли? Что бы ты сказал? Вот ты накопил там, например, да, 60 тысяч долларов, еле-еле, или взял кредит и купил. Что бы ты сказал? Вот так, дорогие друзья, и происходит на самом деле. И потом уже никакой гордости нет, когда они начинают выступать всякими тренингами. Я свой капитал заработал таким образом там, да. Или, например, там Цукерберг, Facebook, да, вот, молодой, успешный, но он не сам придумал этот Facebook. У него была команда, ребята, умные ребята, предприимчивые, они вместе задумали. А Цукерберг, он просто кинул их потом. На себя все это зарегистрировал и все. Ну и как? Переполняет гордость. Вот так зарабатываются, дорогие друзья, большие деньги в современном мире. Наверное, последним из тех, кто зарабатывал большие деньги, так скажем, более или менее правильно, это, наверное, вот Форды, например, да? Генри Форд, может быть. Немцы грабили просто, фашистская Германия. Советский Союз, первый капитал был от продажи царских богатств, от золота и так далее и тому подобное. Ну, так наживали капитал. Ну и где гордость? Как? Вот так люди живут, дорогие друзья. Вот она, наша жизнь на самом деле. Поэтому эта жизнь не стоит дороже гнилого ягненка на дороге. Как сказал пророк, саллаллаху алейхи вассалям. Когда он увидел гнилого ягненка, он взял за уши так, за сколько, говорит, вы купите этого ягненка? Люди сказали, копейку даже не дадим. Зачем он? Он же есть его невозможно, он гнилой, все, мертвый. Пророк саллаллаху алейхи сказал, вот этот мир, говорит, вот он такой, говорит. Знайте об этом. Вот этот мир, говорит, это как гнилой ягненок. Он не стоит ничего. Этот мир. Только обман, только злоба, только жажда наживы. И без духовности, без религии человек, к сожалению, превращается вот в это. Если нет Аллаха, если нет веры, то он превращается в это. Никаких принципов или устоев у него не остается. Пророк саллаллаху сказал: «Инна дунья хильватун хадиратун». Эта земля, этот мир, это, говорит, как зеленое поле. Зеленое поле. «Ва инна Аллаха мустахлифукум фиха». И Аллах Тааля, говорит, вас туда послал, как наместников. Дал вам в пользование эту землю. «Фаянтуру кайфа та'малюн». И смотрит, что вы будете делать. Как вы будете себя вести. Дал в аренду. Как вы будете себя вести. Значит, самое главное для нас на этой земле показать, на что мы способны. Что мы можем делать. То есть правильно прожить ради Аллаха. Самое главное на этой земле – это не приватизировать эту землю. Ты пришел, тебе дали в аренду, да? Она в аренде. Подделаешь ты документ, не подделаешь ты документ, все равно эту землю у тебя заберут. Она твоей никогда не станет. Поэтому чем тратить время на это, на присвоение, надо показать, на что ты способен. Как ты ее обрабатываешь, как ты там, да, сеешь, и как ты потом распределяешь это все. И Аллах Тааля потом дает тебе награду. Награда не эта земля, а награда у Аллаха. Эта земля не награда, это земля каторга. Потому что там ты должен работать все время. Если тебе дали эту землю, тебе навсегда дали бы, эта земля была бы для тебя каторгой. Ты там бы умер. Остался бы там, между бороздами. Поэтому главное это показать работу и получить награду у Аллаха Субханаху ва Тааля. Вот наша жизнь, дорогие друзья. Фаттаку дунья. И остерегайтесь, говорит, этого мира. Пророк саллаллаху алейхи говорит. Остерегайтесь этого мира. Остерегайтесь в каком плане? Осторожно с ней работайте. Не обольщайтесь. Не забывайте, что земля, что ахират.
Что вы, что Аллах Тааля. Никогда не надо нарушать вот эту вот субординацию, так скажем. Забываться нельзя. Фаттакун ниса. И остерегайтесь женщин. И остерегайтесь женщин, говорит пророк, саллаллаху алейхи вассалям. Почему? فَإِنَّ أَوَّلَ فِتْنَةٍ بَنِي إِسْرَائِيلَ كَانَتْ فِي النِّسَاءِ. Самая первая смута, испытание было у народов Бани Исраиль, у иудеев, это было испытание женщины. Но сейчас, альхамдулилля, в кавычках можно сказать, да, мы поняли, что надо остерегаться женщин. Точнее, да, уже. Поэтому не жениться. Они говорят, женщины опасные существа, надо жениться на мужиках. Да? Вот сейчас тенденции. Они этот хадис прочитали, там, да, где-то в Европе, но я не скажу, что в Европе, да, все время ругают Европу и Америку. У нас этого хватает, причем за глаза. Такой же процент, просто у нас, это скрывают. Поэтому поняли буквально этот хадис. Женщины, говорят, опасные существа, нельзя им доверять, и давай жениться между собой. Понимаете, даже посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, не мог, наверное, себя это представить, что придет время, и от женщин вообще откажутся. Они не просто там испытания, да, а вообще про них и думать не будут, как будто их нет. Даже страшно просто себя представить, дорогие друзья. Поэтому это еще даже хуже. Но в этой жизни много чем можно обольститься, и одно из них это, конечно, женщины. Альхамдулилля, у нас вот сейчас женщин нет, поэтому для мужчин только мы обращаемся. Женщины – это большое испытание в этом мире. Как имущество, как дети. Они, женщины, могут нам помешать. Помешать в каком смысле? Не то, что не надо жениться, а не надо потакать женщине и подчиняться женщине. Иначе про ахират вы забудете. Вы не сможете из дома выйти. Вы будете как пес на привязи. Цепочка будет до работы и обратно. И чуть-чуть вы посреди дороги заедете в магазин, как там цепочку дергают. Шик. Да? Чуть-чуть вы задержались, и уже звонок. Тут, ты где ходишь? Да? Почему ты не дома? И так далее. Это сейчас для нас испытание. Вот для нас, для мужчин, для современных мужчин, для мусульман. Вот это испытание. Они могут помешать. Брать тебе знания, читать тебе намаз. Сейчас редко какая жена выгонит тебя в мечеть. Иди там, читай намаз, скажет, да? Саваб получай. Редко какая женщина разбудит тебя на утренний намаз. У кого будет жена на утренний намаз? Первый встает, да? Воду греет, там все, тахарят возьмет, и потом будет тебя, готовит тебе одежду чистую, красивую для намаза, и говорит, дорогой, просыпайся. Азан говорят. Да? Чья жена так делает? У нас же уже у всех же жены мусульманки. У кого так делает жена? Алиса, наверное, может так сделать, да? Если поставить будильник и записать там, да, Алиса может разбудить. А жена мусульманка вряд ли тебя разбудит, потому что она до часу ночи смотрела сериал. И ей сейчас проснуться тяжело. Алхамдулилля, есть YouTube, это все уже не проблема. Поэтому, дорогие друзья, вот это испытание, говорит, надо быть осторожным. И также пророк саллаллаху алейхи сказал: «Ман кана хаммуху аль-ахира, джама'a Аллаху шамлаху, ва джа'аля гинаху фи кальбихи, ва ататху ад-дунья ва хия рагима». Кто будет беспокоиться об ахирате, кто будет беспокоиться об ахирате в первую очередь, да? Аллах Тааля соберет вот этот ахират, все богатства в его сердце. То есть все богатства будут у него. То, что ему нужно. И сама эта дунья, мирская жизнь, придет к этому человеку, униженный. Будет ходить за ним. Возьми деньги, возьми работу и так далее. Вот хороший, красивый был афоризм. Когда, говорит, вы читаете намаз и спешите закончить этот намаз, потому что надо бежать на работу, вы, говорит, помните, что все, к чему вы спешите, все, к чему вы стремитесь, находится в руках того, перед кем ты читаешь сейчас этот намаз.
Ты думаешь, сейчас намаз я закончил Аллаха, и он здесь остался, и ты пошел в дунья зарабатывать? Нет, это дунья в руках Аллаха Тааля. Поэтому, если ты ему подчиняешься, он подчиняет тебе этот дунья, этот мир. Он говорит: да, я понял, что ты для моего довольства делаешь, ты делаешь все качественно в религии, тогда вот тебя, пожалуйста, и ахират, и этот мир. وَمَنْ كَانَتْ نِيَّتُهُ الدُّنْيَا, а у кого намерение лишь этот мир, мирская жизнь, فَرَّقَ اللَّهُ عَلَيْهِ ضَيْعَتَهُ, Аллах сделает его жизнь тяжелой, проблемной. У него будет постоянно проблемы. Он будет решать эти проблемы каждый день. Если у него ният будет только эта дунья. Вот у любого спроси сейчас, да? Они говорят: ой, проблемы на работе, о, проблемы дома, проблемы там на дороге, туда-сюда. Если у тебя проблемы на работе, дома и везде, значит, у тебя проблемы в сердце. Значит, ты стремишься к мирскому. И каждый твой шаг, каждое твое деяние дастся тебе сложностью. Ты гвоздь не сможешь забить без мата, спокойно. Потому что будет гвоздь выпадать, молоток раскачивать, да, и так далее, и так далее. Потому что твое намерение, говорит, это дунья. وَجَعَلَ فَقْرَهُ بَيْنَ عَيْنَيْهِ, а нищету Аллах Тааля, говорит, установит вот между глаз, на лбу этого человека. То есть у него будет написано нищий здесь. Сколько бы он ни работал, он будет нищим. И на самом деле несчастнее людей, чем олигархи и богатые, я не видел. Они вот так здесь час вагаз слушать не могут. Они через 15 минут начинают ерзать. Здесь телефон звонит, здесь все, здесь сигнализация работает, здесь то, договора, фалян фасматан и так далее. Потому что они постоянно должны искать деньги. У них здесь написано нищий, нуждающийся. Поэтому он все время вынужден работать. У него нет ни отпуска, ни сна, ничего нет. Его отдых – это вот раз в неделю с девушками сходить в сауну. Вот ради этого он целую неделю и пашет. Ради этого. Там он может не спешить. В мечети 15 минут хватит, а там может не спешить. وَلَمْ يَأْتِهِ مِنَ الدُّنْيَا إِلَّا مَا كُتِبَ لَهُ. И из этого мира он получит только что ему предписано. Чтобы он не умер с голоду. Вот это, дорогие друзья, очень важный хадис. Поэтому, если мы в ближайший год сделаем себе ният, намерение на ахират, иншаллах, этот год он пройдет как надо и оправдает все наши надежды. И тут не надо в 12 часов во время боя курантов какие-то желания загадывать, шампанское пить, эти желания там сжигать, там, да, в пепел, там добавлять шампанское. Этого всего не надо. Деду Морозу даже не надо писать письма. Надо просто правильно ният сделать на ахират. И все будет нормально. Одна девочка написала Деду Морозу письмо. Она говорит: я, говорит, мечтаю увидеть Казань. Она живет где-то там в России, как бы, да, в каком-то городе далеком. Она говорит: я, говорит, мечтаю увидеть Казань. Дорогие друзья, мы счастливые люди, мы здесь живем. Да. Кто-то мечтает увидеть Казань, да? Мы здесь живем, дорогие друзья. Поэтому иногда даже надо ценить то, что у тебя есть, и благодарить за это Аллаха Субханаху ва Тааля. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.